MTV. Hayırlı kiş, selam dostlar. TNT kanalında sizni men Liliya Xayrulina selamlayım. Selamlayım ham top klip hit paradan aşık deb e'lon etem. Qizlar, yangaligim sizga. 19 noyabr Xalq qora erlar kuni belgilanib uzashaq. Yaratganlaringizni bayram bilan qutlamay qolmag'iz. Biz bugun aliga bayramning asli haqida söylashirmiz. Kimlarni qutlarga kerak? Jirchilarimiz bu bayramni belgilab uzarmi? So'rovlarga javob oldagi 1 soatda. Ketdik. Гадәттәге шә тапшыруыбызда урыннар билгеләп алдыннан топ клип хит парадының премьерасын каршы алдык. Клипны шатсагыз, тавышлар юлламый калмагыз. Kişi sözüne bekrimi qaradım. Kimin ersima serin söyleler. Kimin ersinin kuzlerine qara. Unut direler. Kimin ersine kuzlerine qara. Unut didiler. Nige turmuş bulay gazaplısın? Gazaplısın edem bolasın. Berevlerle alışeşeke küme. Berevlerini utka solasın. Berevlerle alışeşeke küme. Berevlerle utka solasın. Havalardan ışıkan hakkışlarla Kavrilarını jiler ayırar. Berberimizge öpkeleşmeyirken Kırmış kuşa yazmış ayırar. Berberimizge öpkeleşmeyirken Tırmış kuşa yazmış ayırar. Berberimizge öpkeleşmeyirken Tırmış kuşa yazmış ayırar. Berberimizge öpkeleşmeyirken Tırmış kuşa yazmış ayırar. Tırmış kuşa yazmış ayırar. Tırmış kuşa yazmış ayırar.
СПБ 19 ноябрьнең нинди көн икәнен белә. Шуңа күрә инде кемнәрне котлаячагын да чамалый. Әлеге исемлектә беренче булып популяр җырчы Элвин Грей Радик Юлъякшин тора. Экраннарда Әнкәй клибы. Карыйбыз. Köklerden tamşılar tamma göz yaşı yaldırışım yaptısında yıllarım izime düşer şu yıllar enkey mik o gündere enkey eniyim barısı işim kişir Semine kişir şemine şaşak beylemen tut koluma yürüp aytam senin yanına Yaşqana seni yo'qqa boshladim aytgan so'zini hech tinglamadim yo'qqa so'z tinlar oshiq ko'z yashin eniyim nashon men bek o'zgardim enkey eniyim barısı işim kişir semine kişir şemine şaşak beylemen tut koluma yürüp aytam senin yanına Vakıtlar uzgaş barısın anladım enkey kunelin ko'p yaraladim her jayar şag'ana menu bir edim boshqa ranjitmam seni bag'rim enkey eniyim barısı işim kişir semine kişir şemine şaşak beylemen tut koluma yürüp aytam senin yanına Чираттагы резидентыбыз Рафаэль Абый Латыповны да киләсе бәйрәмнәр белән котлап узасым килә. Әлеге уңайдан сезгә үзегезнең клибыгызны да күрсәтәм. Ә сез, дуслар, аның өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkman Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de
Киләсе резидентларыбыз Айдар һәм Алмас Юнусовлар 19 ноябрьне рәхәтләнеп бәйрәм итә ала билгеле. Алар фикеренчә, әлеге бәйрәм бик кирәк. Җирдә без булай да аз бит дип шаяртты җырчылар. Җир шарында гомумән икәү генә булсагыз да, топ-клип кагыйдәләренә тугры калып, бүген без сезнең белән саубуллашабыз. Кил инде, кил җырын соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Ал шәшәкләр үзем, юлларыңа тезем, җыям сиңа шәшәк бәйләмен. Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул, кайчан җитәр күңел бәйрәмен. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларга да тукталып узыйк. Галиевлар гаиләсенең башлыгы Рөстәм бар ир-егетләрне бәйрәм белән котлады. Безне яратырга, хөрмәт итәргә кирәк, калганы бездән дип елмайды ул. Галиевлар дуэты башкаруында "Без бәхетле дөньяда" клипы. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшиге парлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшиге парлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә миләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә миләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Икеләнүләрең белән кәефемне төшермә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә миләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Жылы ак карлар булып яу өшеттермә салкынада. Салкыны яңгырларны булсын җанымы тулы ялкынында. Салкыны яңгырларны булсын җанымы тулы ялкынында. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә,
yaratkanlar sızlana. Tınlama kirşin sizlerin, ellemiler uylama. Миңа сине бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар. Бу зур бәхет дөньяда, без бәхетле дөньяда. Таһир Асадуллин ирләр көне булуын гомумән миннән беренче тапкыр гына ишетте. Шуңа күрә ул әлеге бәйрәмне билгеләп узмый икән. Әмма без атна саен пәнҗешәмбе көнне егетләр белән мунчага барабыз дип сөйләде ул. Булай булгач, Таһир, син атна саен бәйрәм итәсең булып чыга. Seni gönlüne uylap yaşayım, irtesinde kişinde. Yüreğimde bir sırrım var, o sıcağım işinde. Canım zınlap gider kevik, kıngil kılım atıysen. Nerse diyer idin miken, seni yaratan diysem. Altınım, sin altınım, yüreğimde yalgınım. Altınlardan da kıymetlisin motorum. Altınım, sin altınım, yüreğimde yalgınım. Altınlardan da kıymetlisin motorum. Ümit üzülmesin idi, karşıma çıksan idi. Ömür boyuna yo'g'olmas, yo'ldoshim bo'lsang idi. Kumushlar qo'ngan chaqda da biz birga bo'lsak edi. Oltin ko'zlariga yetgancha gel birga borsak edi. Oltinim, sen oltinim, yuragimda yolg'inim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim. Oltinim, sen oltinim, yuragimda yolg'inim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim. Oltinim, sen oltinim, yuragimda yolg'inim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim. Oltinim, sen oltinim, yuragimda yolg'inim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim. Seni gönlüne uylap yaşayım, irtesinde kişinde. Yüreğimde bir sırrım var, o sıcağım işinde. Canım zınlap gider kevik, kıngil kılım atıysen. Nerse diyer idin miken, seni yaratan diysen. Altınım, sen altınım, yüreğimde yolg'inim. Altınlardan da qiymatlisin motorim. Oltinim, sen oltinim, yuragimda yolg'inim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim. Oltinim, sen oltinim, yuragimda yolg'inim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim. Oltinim, sen oltinim, yuragimda yolg'inim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim. Oltinlardan da qiymatlisin motorim.
Сулар киреге Ахмы клибы белән хит парадыбызда катнашучы Филус Кахиров белән Гөлназ Султанова тандемында кемне котларга кирәклеге ачык күренә. Гөлназ үзе дә якыннарын котлаганнан соң беренче булып Кахировка шалтыратачагын җиткерде. Филус, 19 телефоныңны ерак куйма, шалтыратулар күп булыр. Ялганмы юллар, ялганмы уйлар, юлларда күзем сүнгән бар утлар. Кайдан эзләргә, кайда эзләрем, язмыш ник сукты тезләргә. Сулар киреге акмый беләм мин. Язмышымда язганы күрәм мин. Назлы сүзләрең синең йөрәгемнең түрендә генә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле дә. Umutlarga ayrıldı yollar, ne kütem indi. Sen ayılmaygan, kebek yılmayman. Ütteler ortak yazlar, min bütenin eder. Sular kirege akmый беләм мин. Язмышымда язганы күрәм мин. Назлы сүзләрең синең йөрәгемнең түрендә генә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле дә. Kışlardan seni görmüşəm, nişik düzərmə. Taba almasam sağlığa da var. Bizning soğutmaklardan qat-qat ötərmə. Sular kirege akmый беләm мин. Язмышымда язганы күрәм мин. Назлы сүзләрең синең йөрәгемнең түрендә генә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле дә. Сулар киреге акмый беләм мин. Язмышымда язганы күрәм мин. Назлы сүзләрең синең йөрәгемнең түрендә генә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле дә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле дә.
Gülnaz һәм Илсур Шарипҗановларга да чират җитте. Аларның килен кияү җырын карагач, тагын кемнәрне бәйрәм белән котларга кирәклеген искә төшерерсез. Искә төшергәч, 13-20 номерына алар өчен тавыш калдырырга онытмагыз. Төскә булган, эшкә уңган, заманнан арта калмыйм. Иргә ярап булала ул, кайнана кырын карый. Кайнана килеле йортта, уйный кайчак бураннан. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Кайнана килеле йортта, уйный кайчак бураннар. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Хатын кыз кәефе күнегә, мең төрлегә төрләнә. Шыгырдан шыгар шаклары бар, сабырлык бир ирләргә. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка. Минем әни булган, ул бит иләдә китәр. Килгән шакта сабыр бетә, китүен көтә көтә. Мин дә кайнана теленә, түзә бит сабыр гына. Ул бит көндә килеп йөрмәй, тик ята авылындан. Шыңга алмагыз бу җырны, шаярдык көлдек кенә. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенә. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенә. Эх, тёщам, Дип кенә. Мәсәлән, мин мондый бәйрәм барлыгын белмидем дә. Ләкин бу көнне бик хуплыйм. Мондый кечкенә бәйрәмнәр миңа бик ошый. Алар безнең гадәти тормышыбызга якты төсләр өсти дип саныйм. Бәйрәм итсеннәр, ә без, хатын-кызлар, аларны котлыйк. Җәйге яшьлек аланында мин чәчкә өзгән идем. Чәчәкләр өзгән идем, лә бәхетләр көт
Туган якка җыры белән хит парадыбызда катнашучы Рамил Закиров өчен тавышлар юлларга онытмыйсыздыр. Онытасыз икән, исегезгә төшерәм. Җырчының коды 259. Аны 1320 номерына юллагыз. Әлегә клипны карыйбыз. Енді болса да күнібіз жетмей көктейік нәрсәдір. Туған жерлер сағыну болып, төшләргә дә керәдер. Туған якка тарта күңел шунда ашқына, жаным ұшар құшмыни үз яғыма талпына. Туған йортқа тарта күңел шунда ашқына, қышын демей, жәйін демей, үз яғыма талпына. Йөгеріп байтасы келә, тузған ақлы қырларға, балаша қызлары қалған, соқмақларны барларға. Туған якка тарта күңел шунда ашқына, жаным ұшар құш мені өз яғыма талпына. Туған йортқа тарта күңел шунда ашқына, қышын демей, жәйін демей, өз яғыма талпына. Туған якка тарта күңел шунда ашқына, жаным ұшар құш мені өз яғыма талпына. Туған йортқа тарта күңел шунда ашқына, қышын демей, жәйін демей, өз яғыма талпына. Тизрәк кайтасы да, су бойларын урыйсы, йотылып туган җирләренең саф һавасын сулыйсы. Туган якка тарта күңел шунда ашкына, жаным ұшар құш мені үз яғыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына, қышын демей, жәйін демей, үз яғына талпына. Туган якка тарта күңел шунда ашкына, жаным ұшар құш мені үз яғыма талпына. Туган йортка тарта күңел шунда ашкына, қышын демей, жәйін демей, үз яғыма талпына. Лилияна Газизова өчен чын ирләр бәйрәме 23 февраль белән бәйле. Һәм алар гаиләсендә ирләр көне 20 генә билгеләп үтеләде. Лилияна, якыннарыңның 19-ы да котлап үт. Аларга да рәхәт, сиңа да күңелле булачак.
кояш, һәр нурыңда мең җылы. Тоясым килә шуларның меңнәрендә бер юлы. Синең караш, язгы кояш, һәр нурыңда мең җылы. Тоясым килә шуларның меңнәрендә бер юлы. Меңнәрендә бер юлы. Меңнәрендә бер юлы. Тапшыруыбыз котлаулардан гына торыр ахрысы. Мәскәү егетләре DJ Радик белән Айрат Сафина да ирләр көне белән котламый булмый. Икесе дә гаиләле кешеләр. Кичкенәләрен тәрбиялиләр. Аларның ике йөрәк клибын бергәләп карап узыйк. Кадерле балам, бар анай. Тәрәзәдән күзеңне алмыйсың бит анаем. Бар берсәк тышка чык. Бар яхшы балам, бар. Үсіп жеткен ара, бүгін бізде гірлеп туй бара. Матур үстәләр кырылған, дос туганнар жиыла. Бір-біріне сірлі көзләре, нұрдай балқы yüzләре. Күңелләрін жилкені дірі, әші сүзләре. Үстімәсін пары мәңгі бірге бұлсынlar. Икі йөрәк, икі яр, икесе де ғашықлар. Бәгдәр биріп, балдар киіп, қанатланып ұштылар. Икі йөрәк, икі яр, икесе де ғашықлар. Бәгдәр биріп, балдар киіп, қанатланып ұштылар. Yüzükler para değil. Sıkkın idim. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы. Ике йөрәк парчалана, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы yüzләре. Күңелләренә җилкендерә, әши сүзләре. Үстемәсен бар мәңге бергә булсынlar. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә ғашиклар. Бәгдәр биреп, балдар киеп, қанатланып ұштылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә ғашиклар. Бәгдәр биреп, балдар киеп, қанатланып ұштылар. Дуслар, туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар. Шундый матурлар, икесе дә ғашиклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсындар. Bilməsin pары məngə birgə bulsunlar. İki yürək, iki yar, ikisi də ғашиклар. Bəgdər birib, balдар kiyib, qanatlanıb uçdular. İki yürək, iki yar, ikisi də ғашиклар. Bəgdər birib, balдар kiyib, qanatlanıb uçdular. Җәйге яңгырым дип моңланучы Айнур Каюмов бу көнне беренче булып әтисен котлаячак. 23 февраль ватанны саклаучылар көне бит ул. Ә 19-ы димәк барлык ирләр бәйрәме. Бу көнне безгә игътибар күбрәк булырга тиеш дип елмайды ул. Әлбәттә, бу көн кирәк. Хатын-кызлар бәйрәме бар бит әле. Без алардан берни белән дә калышмыйбыз. Киресенчә, тормыш тоткасы булып торабыз дип искәртте Айнур.
Jeyning motor isi kişinde Gül çiçekler yağmur kütkende Yüreğime yollar saldın sen Ele yağmur bulup yağdın sen Kütüp algan şeyge yağmurım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağmurım Kütüp algan şeyge yağmurım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağmurım Benim şeyge yağlarım Gerek miken benim anlatı Tamşı bulup dama yaratı Gözlerinden suyu göremin Yağlarım deyip nazlap öbemin Kütüp algan şeyge yağlarım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağlarım Kütüp algan şeyge yağlarım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağlarım Benim şeyge yağlarım Kütüp algan şeyge yağlarım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağlarım Kütüp algan şeyge yağlarım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağlarım Benim şeyge yağlarım Алсу һәм Азат Фазлыевлар гаиләсе бу көнне беркемне дә котламый. Чөнки минем кебек үк әлеге бәйрәм хакында ишеткәннәре дә булмаган. Экраннарда без кабызган сөю клибы белән Фазлыевлар карыйбыз һәм тавышлар юллыйбыз. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә хит парадыбызның 3нче урынына урнашкан җырчыны каршы алыйк. Minib turmuşumunu Yarattığım tuğla seni tik
muhabbetning bарын Erişime tigen gaziz yarın Birge kişik yazmış sınavların Biz kabızgası yükülgenide nur Sibe yıldızlar bülgenide Sündürmesin idiller hiçbirinde Bizning hislerinde Biz kabızgası yükülgenide nur Sibe yıldızlar bülgenide Sündürmesin idiller hiçbirinde Bizning hislerinde Biz kabızgası yürgende Sibe yıldızlar bugünüde Sürmesin idiler hiçbirine Bizning hislerinde Biz kabızgası yükünde nur Sibe yıldızlar bugünüde Sürmesin idiler hiçbirine Bizning hislerinde Sürmesin idiler hiçbirine Bizning hislerinde Sizning hislerinde Булат Нажиповны ирләр көне белән котларга телисезме? Бүләккә нәрсә бирергә белмисездер әле? Аның өчен шәп бүләкләрнең берсе сезнең тавышларыгыз. Чык әле яныма клибы өчен 1320 номерына Топ клип 2 синле кодын юллагыз. Топ клипның көмеш медальясы сезнең экраннарда. Күңелемнән, йөрәгемнән агыладыр җырларым. Утырма әле, сагышларың таратсыннар моңнарым. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма, алларыма баста бие әйдә күңелем кылларыны да. Чыгар яныма, yanlarıma basar aldırma Allarıma basta bir eyle Күңелем kıllarını da Matır üter bu ömürler Dürüst itip yaşasın Hatalardan örnek alıp İzgilikler işlesin Çıgar yanıma Yanlarıma basar aldırma Allarıma basta bir eyle Күңелем kıllarını da Çıgar yanıma Yanlarıma basar aldırma Allarıma basta bir eyle Күңелем kıllarını da Şırlarımda, uylarımda, hıyalımda dostlarım Sağ selamet, uzun ömür, dilimin yakınlarım Çıgar yanıma, yanlarıma basar aldırma Allarıma basta bir eyle Күңелем kıllarını da Çıgar yanıma, yanlarıma basar
Kız bulmaydı. Demek beyram da büyük oranla bir kiraklı dep jetkirdi Ruslan Sayfetdinov. Ir yigitlerge Ruslandan tilek. Uz sözügüzde turuguz. Көңелем ярлары клипы белән экраннарда Руслан Сайфетдинов. Бүгенге чыгарылышның абсолют лидеры экраннарда. Карыйбыз. Hayırlı irte, hürmetli radyo dinləyicilərimiz. Biz sizə yaxşı keyiflər həm yaxşı günlər diləyimiz. Həm hazır sizə Ruslan Sayfetdinovның Көңелем ярлары дигән җырын бүләк итәбез. Bir yarında kışlar şakta, bir yarında, bir yarında kızlar kilgen, bir yarında. Kışlar kala, kızlar kala, yarlar kala, yılğa süyülerden mumlar kala. Vaydağa yılğa yarlar arasına, canlarıma düşken kibir kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde suyu yırtar. Bir yarında kışlar yatar, bir yarında, bir yarında şeyler tüsü, bir yarında. İki yarda sızlık aynı, iki turmuş yarlar başka. Suyu yılğa bezmeni yazmış, faydalı canlarıma düşken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde suyu yırtar. Düşken. Kız bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde suyu yırtar. Kumlerin yarlarına bağa bağa, yüreğimde suyu yırtar, sine kıtar. Bahadirlarыбыз, яратканнарыбыз, сезне чын күңелдән ирләр көне белән тәбриклим. Чын ирләр булып, безне яклап, саклап, сау-сәламәт булып яшәгез. Ә мин, Лилия Хайруллина, әлеге матур нотада сезнең белән саубуллашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.